Һәр ел килгән туган көннәр адәм баласын ылыгайтып, аны гомер кизләренә ашыктыралар. Бүген хөрмәтле кодагыебыз Хашия Шакировна Бикмятова да үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан аңа җылы теләкләрен кызы Ләйлә, кияүе Илшат, Сызрань шәһәреннән кодагысы Фәния, кодасы Илдус, балалары Элина, Яңа Земницадан карт кодалары Фәридә Исхаковна һәм Кәшаф Ибрагимович та котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Кушылу көннәреннән алып бүгенге көнгә кадәр күгәрчендә гөрләшеп, әти-әниебез парак кошлар мәхәббәтен татып, 40 ел бергә гомер кичерәләр. 5 балалары да инде үз ояларын кырдылар. Бәхетле итеп аларга аныклар да бүләк иттеләр. Матур картлык көннәрен алар һич кенә дә ялгызлары каршы алмаячаклар. Әниебез килене, кияүләре өчен дә кайнана түгел, үз дуслары, әниләре була алды. Тырышлыгы, уңганлыгы, таң калырдай кешебез балаларын һәм күп санлы туганнарын, дусларын, кода-кодагыларын үз өендә кунак итәргә ярата. Кадерле кешебез, әникаебыз, бүген туган көнең белән котлап иң зур теләгебез әти белән бергә, озын-озак, саулыкта, иман байлыгында матур гомер итегез. Сез исән булсагыз, без бәхетле булырбыз. Ниләр сөйләп китеп булырсың безнең якыныбыз кодагый хакында. Ул дөньяны бизәгән, тормышны матурайта алган, яраткан тугрылыклы хатын. Сөекле әни дә, газиз әби дә булып яшәүче шын шәхес. Җанын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган 5 матур балалар анасы. Оныкларын күкрәгенә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче гүзәл оныклар әбисе. Шуның өстәвенә бар туганнарга карата мәрхәмәтле кардәштә. Синдәй кешеләр бик аз. Күңелең дөрестән дә кирләнмәгән, кеше хәтере саклап, гомердә дә рәнҗетмичә, барысының да нечкә кылларын кадерләп гомер кичерәсең. Син шын хатын кыз үрнәге, көн сайын хәлләр белешеп яшисең. Якыныбыз, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга. Гомере буе син зарлануны белмичә яши торган кеше. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да без сездән тик үрнәк кенә алып яшибез. Март айында туыпсың, кышкы кояшка теренеп, шуңадыр булыт астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең, бер кайчан бер авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң каламын, холкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләрдә булдың әле син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта. Өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңышта. Котлы булсын, матур үтсен синең гомер бәйрәме. Кабул итче кодалардан җыр һәм теләк бәйләме. Хөрмәтле Хашия Шакировна, махсус сезгә дип җыр яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Jonday күргән җан дусларым, мин сезнең белән бүлән, гомер белгән парым белән, сездә якыннарым белән, җырлар белән. 60-лардан нарыда, бәхетле минутларда, тормышларның зорыда, бергә булсын барыда. 60-лардан нарыда, яшәргә булсын гөрләшеп, яшәргә булсын җырлашып, әллә күпме тагыда.
jittesi bak dip yaşık sizining bilen 60'lardan narida baxtli minutlarida turmushlarning zorida birga bo'lsin borida 60'lardan narida yasharga bo'lsin gurlashib yasharga bo'lsin jirlashib alla qutni tog'ida 60'lardan narida 60'lardan narida Narida baxtli minutlarida turmushlarning